Бокс егетләрне рингка көләш йөзле кызлар зата чыга. Тамашачылар дәррәү алкышласа да, спортчылар бик җитди ярышның ни дәрәҗәдә катлаулы басын яхшы аңлыйлар. 65 килограммга кадәр категориядә Оренбург егете Габел Мамедов белән Мәскәү боксчысы Ибрахим Таркоев сынашты. Спортчылар яшь һәм көчле бер-берсен яхшы беләләр. Бер сугудан гына көндәшне аяктан ягып, ансат уңышка ирешү мөмкин түгел. Катлаулы ярыш нәтиҗәсендә халыкара класстагы спорт стасы 28 яшьлек Габел Мамедов җиңү яулады. Казан домашний. Казанда ярышканда үземне өемдә кебек хис итәм, чөнки без Идел буе федераль округы данын яклыйбыз. Ныклап әзерләндек. Бу инде 3нче сайлап алу этабы. Третий этап. Җиңү кубогы дип аталучы Россия күләмендәге ярышта командалар ярышы. Һәр коллективта төрле үлчәмдәге 5 боксчы 3 минутлык 4 раундта сынашалар. Очень хороший формат. Бу бик яхшы формат. Егетләргә акча эшләү мөмкинлеге дә бар. Приз фонды 20 миллион сум. Беренче урынны алган команда 10 миллион сум ала. Икенчегә 7, өченчегә 3 миллион сум. Көндәш белән авырлык туры килүдә шарт. Шуңа рингка чыкканчы үлчәнәләр. Бүгенге шартларда ил ичендәге мондый турнирлар оештыру бик мөһим. Әлеге чарада безнең республика егетләре катнаша. Среди участников есть это татарстанский боксер Антон Зайцев. Татарстан боксчысы Антон Зайцев 92 килограммга кадәрге үлчәмдә ярышачак. Ул монда чыгыш ясамый. Санкт-Петербургтагы этапка әзерләнә. Бу тренерларның карары. Иң мөһиме кайда ярышу түгел, ә җиңү яулау. Ярышлар шул кадәр кискен рингтан чыкканда кайбер спортчыларны хәтта танып та булмый, ләкин барысы да бокс кагыйдәсе кысаларында. Приехали вечером. Без Казанга килдек, экскурсиягә вакыт юк. Кичен инде Мәскәүгә китәчәкбез. Бөтен игътибар ярышка юнәлтелгән. Көндәшем көчле Оренбургтан. Җиңү кубогы дип аталучы командалы бокс ярышлары шул ягы белән мавыктыргыч һәм үзенчәлекле. Монда рингка чыккан спортчы үзе өчен генә түгел, ә командадагы башка иптәшләре өчен дә җаваплы, чөнки җиңү гомуми исәпләр буенча билгеләнәчәк. Сайлап алу этабының йомгаклау өлеше бер атнадан Санкт-Петербургта үтә, ә инде 30 июль көнне финал ярышлары Мәскәүгә билгеләнгән. Илдар Сафиуллин, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы.